Hayırlı gün dostlar. Татарча онлайн мәктәптә күрешүебезгә бик шатмын. Кеше үз теләге белән гарәп, фарсы, рус телләрен үзләштерә ала, ләкин иң беренче үз телен белергә тиеш, дип язган мәгърифәтче Каюм Насрый. Галимнең киңәшләрен истә тоткан хәлдә татар теле дәресебезне башлыйбыз. Укучылар, сезнең кемгә дә булса хат язганыгыз бармы? Юк, сүзем SMS хатлар турында түгел. Элек аралашу, хәбәрләшү өчен кулдан язылган кәгазь хатлар кулланыла иде. Кәгазь битенә хат язып, почтага илтеп тапшырганымны бик яхшы хәтерлим әле. Аннан җавап көтә-көтә зарыгып бетә идем. Җавап килеп төшүгә, тагын язырга утырасың һәм шулай дәвам итә. Заманалар үзгәрде шул. Кәгазь хатлар язуда үткәндә калды. Хәзер дөнья буйлап SMS, MMS, электрон хатлар йөри. Ә беләсезме, кәгазь хат язу традициясын яңадан торгызу өчен махсус бәйрәм дә уйлап тапканнар. Ел сайын 11 ноябрьдә кәгазь хатлар көне билгеләп үтелә. Тарихта язылган иң озын хат булып, инглиз кешесе Алан Форманның үз хатына юллаган хәбәре санала. Бу хатта барлыгы 1,402,344 сүз була. Компьютер, телефон аша хәрефләр җыю уңайлы әлбәттә, әмма ул баш миянең үсеше өчен ярдәм итәме соң? Галимнәр фикренчә, нәкъ менә кулга каләм алып, уй фикерләреңне кәгазь битенә төшергән вакытта гына баш мие бар көченә эшли икән. Кулдан язу хәтерне яхшырта, сүзләрнең дөрес язылышын ныграк истә калдырабыз. Менә Сәйдә исемле кыз да әбисенә хат язарга җыена. Исәнме, әбием? Хәлләрең ничек? Безнең барысы да яхшы, дип яза ул. Сәйдә хатында кемгә мөрәҗәгать итә? Әйе, әбисенә. Әбием сүзе ул эндәш сүз. Ә эндәш сүзләр ни өчен кирәк икән? Шулай, сөйләм кемгә төбәлгәнен белү өчен кирәк. Сөйләм нинди генә төрдә булмасын, ул һәр вакыт кемгә дә булса мөрәҗәгать ителгән була. Шуңа күрә эндәш сүзләрнең сөйләмдә роле бик зур. Эндәш сүз ул сөйләм төбәп әйтелгән предмет яки затны белдерүче сүз, кеше исемнәре, табигать күренешләре, хайваннарны, кошларны, төрле предметларны атаучы сүзләр, яисә сүз тезмәләр. Мәсәлән, әнием, мин сине бик яратам. Соня, җәй көне син кайда ял иттең? Бакчада идем. Ә син, Сабир, кайда ял иттең? Әнием, Соня, Сабир эндәш сүзләр. Эндәш сүз аерым интонация. Чакыру эндәшү интонациясе белән әйтелә. Эндәш сүздә тавышны күтәрәбез. Һәм аннан соң пауза ясыйбыз. Грамматик яктан эндәш сүзләр җөмлә кисәге белән бәйләнмәгәннәр. Һәм үзләре дә җөмлә кисәге булмыйлар. Баш килеш формасында килеп, җөмләнең башында, уртасында, ахырында үтер яисә өндәү билгесе белән аерылалар. Укучылар, бу шигырьләрдә эндәш сүзләр төшеп калган. Аларны үз урыннарына куйык әле. Кояш, кояш, мәңге балкый, мәңге нур сибә. Кояш гомере телим мин, әнием сиңа. Бака, бака, бакылдык. Ник булай кыланасың? Нигә кабаланасың? Кая соңга каласың? Кунма син, песнәк, агач башына. Мин будай чәчтем, тәрәс каршына. Димәк, эндәш сүзләр бака, бакылдык, әнием һәм песнәк сүзләре. Укучылар, эндәш сүзләр янына нинди тыныш билгеләр куелган? Дөрес, үтерләр куелган. Эндәш сүз җөмләнең уртасында килсә, ике яктан үтер белән аерыла, ә инде җөмлә ахырында килсә, аның алдына үтер куябыз. Эндәш сүзләр янында үтер, көчле тойгы белән әйткәндә өндәү билгесе куела. Мәсәлән, Камил, су буена барма. Камил, су буена барма. Алар җөмләнең башында да, ахырында да, уртасында да киләләр.
Рус телендә дә, татар телендә дә индәш сүзләренең җөмләдә урнашу тәртибе буенча аерма юк. Алдагы биремдә сез белгән шигырьләрдән үзекләр бирелгән. Индәш сүзләрне табыйк, рәсемнәрне үзекләр белән тоташтырыйк әле. Сез, афәрин балалар, шигырьдәге лирик герой да сабыйлар, күбәләк һәм акбайга эндәшә икән. Ә хәзер сезгә мәгълүм җырларны тыңлап үтик. Алардан да эндәш сүзләрне табып әйтик. Çıkargan bağışlap enisine İkəv birgə şırlıq deyib Üretgen enesine Kıyaş kıyaş məngi balqay Məngi nur sibe Kıyaş gümürüt elimin Əniyem siha Kıyaş kıyaş məngi balqay Məngi Bir kız bala jыр чыгарган, әлбәттә әнисенә багышлап. Әнием эндәш сүз. Икенче җырны тыңлыйбыз. Дөрес, икенче җырыбызда без туган телебезгә мөрәҗәгать итәбез. Балам дия безне кадерләп үстерәсең. Әй матур син әбекәем күзләр тия күрмәсен. Әй әбием әбекәем кояш кебек күңелең. Сәламәтлек бирсен Ходай, озын булсын гомерең. Әй әбием әбекәем кояш кебек күңелең. Сәламәтлек бирсен Ходай, озын булсын гомерең. Өченче җырда әбием, әбекәем эндәш сүзләр. Укучылар, без китапханәгә барып китаплар укыйбыз. Өйгә дә укырга алабыз. Ә менә бүген алар безнең янга үзләре килгәннәр. Әлеге китапларга карыйк әле. Нәрсәгә игътибар итәрбез? Шәйхи Маннур, Кояш чык-чык. Әбрәр Кәримуллин, Язмыш. Нәби Дәүли, Хәерле көн, дуслар. Әлли-бәлли былбылым. Батулла, кешер мине әнкәй. Алмаз Гыймадиев, хуш тамчы гөл. Роберт Миңнуллин, әни, мин кичек күрдем. Әйе, бик дөрес укучылар. Язучыларыбыз китап исемнәрендә дә эндәш сүзләрне кулланганнар икән. Эндәш сүзләр безнең җөмләбезне матурлыйлар.
Алар кара-каршы сөйләшкәндә, җанлы сөйләмдә, чыгышлар, докладлар ясаганда, хатларда, лозунгларда, өндәмәләрдә, матур әдәбиятта кулланыла. Киләсе җөмләләрдә дә алар булачак, әлбәттә, безгә аларны сайлап алып язасы гына кала. Тикшерәбез, укучылар. Азат, Алия, Гөлчәчәк, Әни, Җилләр, Кояш, Бәбкәм, эндәш сүзләр. Бик дөрес. Молодцы. Эшегездән канәгатьмен, укучылар. Телебездә гаять матур эндәшү формалары бар. Әткәй, әнкәй, дәвәни, дәвәти, Бәбкәм, туганым, туган апа, акыллым, үскәнем, матурым, сандугачым, былбылым, һәм башка. Ә сез нинди матур эндәшү сүзләре кулланасыз? Эндәш сүзләрне кулланып, түбәндәге очракларга теләкләр әйтик әле. Беренче очрак. Мәсәлән, әнигез ерак юлга җыена ди. Аңа ничек эндәшерсез? Нинди теләкләр әйтерсез? Әйе, дөрес, укучылар. Әнием, юлларың хәерле булсын, исән-сау йөреп кайт, диябез. Икенче очрак. Әтиегез эшкә җыена. Аңа нинди теләкләр әйтерсез? Нәкъ шулай. Эшләрең уң булсын, әтием. Өченче очрак ашханәдә. Ниләр әйтербез, укучылар? Тәмле булсын, дустым, диярбез. Рәхмәт сезгә, укучылар. Шулай итеп, эндәш сүзләр безгә дәрестә генә түгел, ә көндәлек тормышта да кирәк икән. Бер-беребезгә матур итеп эндәшә белсәк, безгә дә шундый ук мөнәсәбәттә булырлар. Елмаюлы йөзебезне, тәмле сүзләребезне кызганмыйк, дуслар. Киләсе очрашуларга кадәр сау буллашам.